إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Кешеләр дөньяда яшәгәндә ниндидер сүзләр әйтәләр, ниндидер гамәлләр кылалар, һәм алар бу сүзләрне, бу эшләрне ниндидер нәтиҗәгә өмет итеп эшлиләр. Ләкин кешеләр күп очракта шул эшләренең файдаларын, тәрбияләгән балаларның изгелеген, үткәргән вакытларның файдасын күрмиләр, ирешмиләр теләгән максатка. Ягъни Аллаһ Тәгалә кешене мәхрүм кыла үзенең бәрәкәтеннән. Шуннан исә мин бүген хутбаны инде ничек итеп Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтен җәлеп итәргә, гамәлләребезгә, вакытларыбызга һәм кылган эшләребезгә силәргә теләгән идем. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең сөннәтендә күп бәрәкәтне җәлеп итә торган гамәлләр өйрәтте. Һәм без бүген инде кайберләрен генә үтәчәкбез. Һәм беренче сәбәп булып тора Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтен үзенең гамәленә җәлеп итү, ул Аллаһ Тәгаләне берләү һәм аңа тәкъвалы булу. Аллаһ Тәгалә Коръәндә элекеге уммәтләрне ничек итеп һәлак иткәнен аңлаткач, һәм ул һәлак булуларының сәбәбе иманга каршы булулары һәм тәкъвалыклары булмавы сәбәпле булганын аңлаткач, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валау анна ахлал кура аману ваттақау лафатахна алейхим баракатин минас самаи вал ард". Әгәр дә шул кешеләр, һәлак булган кешеләр иман китергән булсалар иде һәм тәкъвалы булган булсалар иде, без аларга күк һәм җир бәрәкәтләрен ашыр идек, ди Аллаһ Тәгалә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ман амила салихан". Әгәр дә берәр кеше изгелек кылса, мин закарин ва унса, ул хатын-кыз булсынмы, ират булсынмы, ва хуа муъмин булып торып, фалянухияннаху хаятан таййиба. Аллаһ Тәгалә әйтә: без шиксез шундый кешегә, ягъни Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, изге гамәл кылган кешегә шиксез яхшы булган тормыш бирәчәкбез. Яхшы булган тормыш бу дөньяда һәм яхшы булган тормыш ахирәттә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтен җәлеп итү сәбәпләреннән берсе булып тора ул тәкъвалык. Нәрсә соң ул тәкъвалык? Тәкъвалык дигән сүз ул Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан саклану дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең ачуына илтә торган гамәлләрдән, сүзләрдән, ышанулардан саклану. Һәм әгәр дә кеше бу сәбәпләрне эшләсә, Аллаһ Тәгалә аңа җир һәм күк бәрәкәтләре бирәчәк. Икенче сәбәп ул дуа кылу. Ягъни үзеңнең малыңа, балаларыңа, күршеләреңә
туганнарыңа, дусларыңа, кардәшләреңә дуа кылу, бәрәкәт сорап. Һәм бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтеннән иде. Әгәр дә берәр кеше аңа изгелек кылган булса, яки нинди дә булса хезмәт күрсәткән булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм баракаллаһу фик, яки баракаллаһу лак дип дуа кыла иде. Ягъни Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәтен бирсен, яки Аллаһ Тәгалә сине бәрәкәтле итсен, яки Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәтен индерсен дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дуа кыла иде. Һәм шундый дуаларны кылырга әмер итә иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дуа кылуның мисалларынан булып тора Әнес ибн Маликкә кылган дуасы. Бер вакытны Әнес ибн Маликның өенә килеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның өчен дуа кылды һәм әйтте: "Я Аллаһ Тәгалә, Аллаһумма аксир малаху ва валадаху ва барик лаху фима атайтах." Әйтте: "Я Аллаһ Тәгалә, аның малын, балаларын арттыр" диде, һәм аңа биргәнеңдә бәрәкәт бир диде. Һәм Әнес ибн Малик әйтә иде: "Дөреслектә минем малым күп, һәм балаларым 100дән артык" диде. Һәм балаларым 100дән артык, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кылган дуасы сәбәпле. Шулай ук Урва ибн Зубайр бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа 1 динар бирә һәм әйтә: "Миңа сарык сатып ал." Һәм Урва базарга барып сатып ала сарык, ләкин юлда бер кешене очрата һәм ул кешегә сарыкны 2 динарга сата. Һәм кире базарга кайтып тагын бер сарык сатып ала һәм кулында 1 динар белән кайта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәм сарыкны бирә һәм 1 динарны бирә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, аның өчен дуа кыла. Һәм Урва әйтә, шул дуа сәбәпле, Пәйгамбәрбезнең миңа карата дуасы сәбәпле, әгәр дә мин сахрада ком саткан булсам, уңышын табыр идем диде. Уңышын табыр идем. Сахрада ком сатсам да, уңышын табыр идем диде Урва. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әгәр дә берәр пар никах актын төзергә теләгән булсалар, ягъни никах килешүен төзергә теләсәләр, төзегәч тә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аларга бәрәкәт сорый иде. Бер вакытны Абдурахман ибн Ауф Мәдинәгә күченгәч, аның малы да, байлыгы да юк иде. Һәм инде ансарлардан сорагач, кайда сезнең базар монда, яһүдләрнең базары, шул базарга барып, 1 атна буена сәүдә кылды. Һәм 1 атнадан соң өйләнде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның өйләнүе турында белмәде, ләкин бер вакытны аның яныннан үткәндә, аның башында, шәшендә хатын-кызлар куллана торган хуш майлның әсәрен күрде. Һәм сорады: "Я Абдурахман, каян синең бу? Бу бит хатын-кызлар куллана торган, ягъни әгәр дә аның башында шундый май бар икән, ягъни ул хатын-кыз белән ниндидер элемтәдә булды, ләкин аның хатыны да юк, малы да юк." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гаҗәпләнде һәм ул әйтте: "Мин өйләндем" диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Баракаллаһу лак, Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен." Ягъни менә бу эшеңдә Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен. Һәм берәр сарык белән булса да туй яса диде. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына әгәр дә сахабаларның балалары туган булса, алар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына балаларын китерәләр иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аларны алып, финик хөрмәне шәйнәп, аларның авызларына каптыра иде. Балаларның авызларына каптыра иде. Аннары соң шул балалар өчен бәрәкәт сорый иде һәм безгә дә куша иде
баласы туган кеше өчен бәрәкәт сорау. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ашаганда ризыгыбыз өчен бәрәкәт сорарга куша иде. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә берәрегез ризык ашаган булса, ашагач та Аллаһумма барик лана фихи ва ат'имна хайран минху" дип әйтегез диде. Я Аллаһ Тәгалә бу ризыгыбызда бәрәкәт безгә бир һәм аннан да хәерлесен бир дип куша иде әйтергә. Яни ризыгыбызга бәрәкәт сорау, балаларыбызга бәрәкәт сорау, өйләнгән парлар өчен бәрәкәт сорау бу Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның сөннәтеннән. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дә берәр кеше сезне ашаткан булса, хөрмәт күрсәткән булса, әйтегез ди: Аллаһумма барик лахум фима разактахум". Я Аллаһ Тәгалә, аларга бирелгән ризыкта аларга бәрәкәт бир, аларның гынахларын кичер һәм аларга рәхмәтеңне күрсәт дип әйтергә куша иде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әгәр дә берәрегез берәр нәрсә сатып алган булса, монда инде мисал итеп китерелә ат яки кыл, аның башына кулын куеп, бу малның бәрәкәтен сорасын диде. Я Аллаһ Тәгалә, бу атның хәерлесен сорыйм дип куша иде әйтергә. Шулай ук Пәйгамбәрбез өченче сәбәпләрдән булып тора, яни икенче сәбәп булса, ул бер-беребезгә дуга кылу булса, өченче сәбәп була инде малны халал юлдан кәсеп итү. Халал юлдан кәсеп итү. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, бу Абу Саид аль-Худри исемле сахабадан тапшырыла, Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә кеше малын хагы белән алса, хагы булып алса, аңа бәрәкәт бирелер". Яни халал юлдан кәсеп итсә, аңа шул малында бәрәкәт бирелер. Әгәр дә берәр кеше хаксыз малны алса, яни байлыкны хаксыз тупласа, ул ашап туймаган кеше сыман булачак диде. Яни кәсеп иткән малында файда күрмәячәк, бәлки киресенчә, бу шундый кәсеп ителгән мал күп булса да, аңа хәсрәт булып кайтачак. Шулай ук сәбәпләрдән булып тора, бәрәкәтне җәлеп итүнең сәбәпләреннән булып тора, ул малны биргәндә яки малны алганда малны эшкерсезлек белән, киң һәм хуш күңеллелек белән алу. Һәм булган малыңа канәгать булу. Яни малны кулыңда булып йөрәгеңә кертмәү. Моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, бу Әхмәд җыентыгында килә. Дөреслекдә Аллаһ Тәгалә биргән ризык белән, биргән мал белән кешене сыный диде. Һәм кем бу шул малны, килгән ризыкны, килгән байлыкка разый булса, Аллаһ Тәгалә аңа бүлеп биргән мал белән, бүлеп биргән байлык белән разый булса, Аллаһ Тәгалә аңа бәрәкәт бирәчәк. Шул малында бәрәкәт бирәчәк. Әгәр дә ул разый булмаса, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирмәс, бәрәкәтсез итер ул малны диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Шулай ук бу сәбәпкә кирә ул малны Аллаһ юлында бирү. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул инна рабби ябсуту ризqa лиман яша", әйт, дөреслекдә Раббым ризыкны, малны, байлыкны кемгә тели, шуңар бирә. Һәм кемгә тели, ул малны кисә, малсыз итә, мәхрүм калдыра. Ләкин ва ма анфaqtum мин шайин, әгәр дә Аллаһ юлында, Аллаһ ризалыгы өчен берәр нәрсә бирсәгез, фа хуа юхлифух ди.
Аллаһ Тәгалә әйтә, ул аны алмаштырачак. Ул аны шул биргән малны алмаштырачак. Һәм ул ризык бирүчеләрдән иң хәерлесе булып тора. Ва хайрур разиқин ди Аллаһ Тәгалә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны аңлатты һәм әйтте: "Ма нақасат садақатун мин малин" диде. Биргән малның, садака итеп биргән малың диде, байлыгыңны киметми диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, киресенчә артуга сәбәп булып тора. Монда инде без беләбез ике фәрештә иңүнең хадисеннән, һәрбер кеше торган көнне ике фәрештә иңә һәм алар дуга кылалар, бирүченең малы артсын дип һәм тоткарлап калучының малы бетсен дип. Шулай ук бәрәкәт җәлеп итүнең сәбәпләреннән булып тора. Әгәр дә ике кеше бер-берсе белән мугамәләт төзергә теләсәләр, яки берәрсе сатып, икенчесе сатып алырга теләсәләр, алар тугры булырга тиешләр. Сүзләрендә, эшләрендә тугры, дөрес сөйләргә тиешләр. Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә, Хаким ибн Хизам исемле сахабадан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә ике сәүдәгәр, ягъни ике кеше бер-берсе белән мугамәләт төзегәндә, фа ин садака" диде. Әгәр дә бер-берсенә тугры булсалар, дөресне сөйләсәләр, ва байяна, һәм булган кимчелекләрне аңлатсалар, бурика лахума фи бай'ихима диде. Бу сәүдәдә аларга бәрәкәт биреләчәк диде. Яни бу сәүдәнең файдасын күрәчәкләр диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин ва ин казаба ва катама, ләкин әгәр алар бер-берсенә ялган сүз әйтсәләр һәм булган кимчелекләрне яшерсәләр, мухиқат бәрәкәту бай'ихима диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шул сәүдәнең бәрәкәте алыначак диде. Яни бу сәүдәдә син ниндидер мал алачаксың, кулыңда булачак, ләкин ул сиңа яхшылык белән кайтмаячак. Аннан син хәсрәт күрәчәксең һәм ул әйбердә синең өчен һәм синең яныңда булган кешеләр өчен бәрәкәт булмаячак. Шулай ук зур сәбәпләрдән булып тора ул эшне, гыйлем алуны, сәүдәне, нинди генә эш булмасын, иртәнге вакытта башлау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям уммат өчен дуга кылды һәм әйтте: "Я Аллаһ, Аллаһумма барик ли уммати фи букуриха" диде. Я Аллаһ Тәгалә, умматым өчен иртәнге вакытны бәрәкәтле ит диде. Я Аллаһ, умматым өчен иртәнге вакытны бәрәкәтле ит диде. Яни иртәнге вакытта башланган эшләр алар бәрәкәтле булалар. Аллаһ Тәгалә андый эшләрдә бәрәкәт бирәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әгәр дә гаскәр җибәргән булса, ул иртән җибәрә иде. Һәм әгәр дә эшне башлаган булса, иртән башлый иде. Һәм Сахр исемле кеше сәүдәгәр иде. Һәм ул үзенең кылын җибәрә иде һәм сәүдәне иртәнге намаздан соң башларга куша иде кеше йөрмәгән вакытта. Кеше булмаган вакытта сәүдәне башларга куша иде. Һәм әйтте: "Минең малым шуның сәбәпле шундый күп иде, кая куярга белмим иде" диде. Һәм Сахих Муслим җыентыгында килә, Абу Ваил исемле кеше әйтә: "Без бер төркем белән Абдулла ибн Мас'уд янына килдек. Иртәнге намаз укыгач, аңа ишеккә керер алдыннан сәлам бирдек, һәм ул безгә керергә рөхсәт итте. Һәм әз генә ишеге янында торгач, яни бу бәлки йоклый дип көтеп торгач, безнең яныбызга
кылыч чыкты һәм әйтте: "Сез кермисезме?" Һәм без кердек һәм аның тәсбих әйтүен күрдек. Һәм ул әйтә: "Ни өчен сез кермәдегез, сезгә рөхсәт ителгәч?" Һәм Абу Ваил әйтә: "Без сине һәм синең гаиләң йоклый дип уйладык. Иртәнге намаз вакытыннан соң килдек һәм сине һәм гаиләңне йоклый дип уйладык." Һәм Ибн Масуд әйтте: "Сез минең гаиләмне гафләттә булуын дип, гафләттә яшәгәнен дип уйлыйсызмы? Ягъни минең гаиләм бәрәкәтне таләп итмичә гафләттә яшиләр дип уйлыйсызмы?" Ягъни ул үзе һәм гаиләсен өнди иде бу вакытны кулланырга, иртәнге намазның вакытыннан соң булган иртәнге вакытны кулланырга. Һәм Ибн аль-Кайим әйтә: изге кешеләр бу вакытны йокыда үткәрүне макрух итеп күрәләр иде. Ягъни безнең сәләфләребез бу вакытны йокыда үткәрүне макрух итеп күрәләр иде. Һәм бу вакытны ганимәт вакыты дип күрәләр иде. Шуңар бу вакытны кулланалар иде. Яки кемдер Аллаһ Тәгаләне искә төшерә иде, кемдер сәүдәсен башлый иде, кемдер гыйлем таләп итә иде. Ягъни бу вакытны гафләттә, бу вакытны йокыда уммат өчен үткәрергә кирәкмәс һәм бу вакытны без кулланырга тиешбез һәм Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәт бирер. Шулай ук бәрәкәт килүнең бер сәбәбе булып тора, ул ризык ашаганда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтләрен үтәү. Шул сөннәтләрдән берсе табынга җыелу, табын янына җыелу. Ягъни җәмәгать белән ашау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бу хадис Муслим җыентыгында килә, Абу Хурайрадан, Аллаһ аннан разый булсын: "Ике кешенең ризыгы 3 кешегә җитә" диде. Һәм 3 кешенең ризыгы 4 кешегә җитә диде. Ягъни кеше күбрәк булган саен Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен күбрәк бирә дип гаалимнәр шундый файда чыгардылар бу хадистән. Кешеләр табынга күбрәк җыелган саен бәрәкәт артачак диде гаалимнәребез. Шулай ук ашар алдыннан бисмилланы әйтү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әгәр дә ашарга теләсәгез, җыелыгыз, табын янына җыелыгыз" диде. Ягъни аерым ашамагыз. Һәм Аллаһ Тәгаләнең исемен искә төшерегез, ягъни бисмилла дип башлагыз, сезнең ризыгыгыз бәрәкәтле булачак диде. Сезнең ризыгыгыз бәрәкәтле булачак диде. Шулай ук сөннәтләрдән булып тора ул табынның кырыйларыннан ашау. Ягъни уртасыннан түгел, кырыйларыннан ашау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Бер табыннан ашагыз" диде. Ягъни бер тәлинкәдән ашарга тырышыгыз диде. Һәм бәрәкәт аның уртасына төшә диде. Һәм ашагыз диде аның кырыйларыннан һәм уртасыннан ашамагыз. Шулай эшләсәгез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бәрәкәт килүнең сәбәбе булачак дип аңлатты. Шулай ук сөннәтләрдән булып тора ул бармакларны һәм тәлинкәләрне ялау яки сыпыру. Пәйгамбәрбездән килә бу Муслим җыентыгында, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Анас ибн Малик тапшыруы буенча, Аллаһ аннан разый булсын, әйтте. Анас ибн Малик тапшыра безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең гадәте турында: "Әгәр дә ул ашаган булса, ул 3 бармагын ялый иде." Ягъни ашый торган 3 бармагын ялый иде. Һәм әйтә иде: "Әгәр дә ризык кисәге җиргә төшкән булса, аны күтәрсен кеше" диде, һәм пычрагын бетерсен, сөртсен, һәм шайтанга калдырмасын, үзе ашасын диде. Шулай ук әйтә Анас ибн Малик, ул безгә тәлинкәләребезне сыпырырга куша иде. Ягъни бармак белән яки ипи белән яки яларга куша иде дип.
Һәм әйтә иде: "Фаиннакум ла тадруна фи айи таамикум барака." Сез ризыкның кайсы өлешендә бәрәкәтне белмисез диде. Ягъни калдырмагыз диде. Яларга, бармакларны яларга һәм талинкәләрне сыпырырга куша иде дип әйтә. Шулай эшләсәк, без бәрәкәткә, ризыкның бәрәкәтенә ирешербез. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кайнар булган, кайнаган ризыкны ашарга тыя иде һәм әйтә иде: "Кайнар ризыкта бәрәкәт юк" дип әйтә иде. Кайнаган ризыкның бәрәкәте алына диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям пары киткәнче көтәргә куша иде. Ризык ашаганда пары киткәнче көтәргә куша иде. Шундый ризыкта бәрәкәт бар дип әйтә иде, ләкин яки бу ризыкта бәрәкәте күбрәк дип әйтә иде һәм хатыннарын өйрәтә иде, ягъни пар биткәнче көтеп торырга, аннары соң инде ризыкны бүләргә куша иде. Шулай ук зур сәбәпләрдән булып тора, һәм күп мусламаннар бу сәбәптән гафил булып торалар, ул Раббыңнан ярдәм сорау, сайларга ярдәм сорау, ул истихара дип атала, истихара дугасы. Менә без беләбез, Коръән безгә тормышыбызны тәртипкә салырга ингән. Ягъни без Коръәнгә ярсәк, Коръәннең әмерләрен үтәсәк, аның тыюларыннан тыелсак, безнең эшләребез тәртипкә салыныр. Һәм Коръәнне өйрәнү бу тиешле булып тора мусламан өстенә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кайбер дугаларны Коръән өйрәткән сыман өйрәтә иде. Коръән өйрәткән, Коръәннең сүрәсен өйрәткән сыман өйрәтә иде. Һәм шул дугалардан берсе булып тора истихара дугасы. Истихара дугасы, ягъни әгәр дә берәр кеше берәр нәрсәне сатып алырга теләсә, яки берәр нинди мугамәлә төзергә теләсә, килешү төзергә теләсә, яки өйләнергә теләсә, аның алдыннан Раббысыннан ярдәм сорасын, сайларга ярдәм сорасын. Истихара дигән сүз ул сайларга ярдәм сорау. Һәм әгәр дә алай эшләсәң, ягъни мугамәләне кылыр алдыннан, өйләнер алдыннан, берәр нәрсәне сатып алыр алдыннан шул дуганы кылсаң, намаз 2 рәкъәгать намаз укып, шул дуганы кылсаң, аннары соң шул эшне эшләсәң, бу эшеңдә һич шиксез сиңа бәрәкәт булачак, ул сиңа файда булып кайлачак. Ничек галимнәребез әйтә, әгәр дә кеше өйләнер алдыннан шул дуга кылып өйләнгән булса һәм аннары соң аерылса, ягъни шундый хәл аңа хәерле булды дип әйтәләр иде. Ягъни бу әйберләр, сатып алынган әйберләр, ясалган мугамәләтләр, килешүләр кешегә файда белән һәм хәерлелек белән кайтачак. Шуңар бу дуганы өйрәнегез. Өйрәнмәгән кеше өйрәнсен, өйрәнгән кеше тормышында куллансын. Тормышында куллансын. Пәйгамбәрбез саллаллаху сахабалар, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, алардан соң килгән табигиннар, галимнәр һәрбер эшләрендә, хәтта һәрбер базарга чыккан сайын менә шул дуганы кылып чыгалар иде. Ягъни берәр нәрсәне алырга чыксалар, хәтта гади әйберләрне сатып алырга чыксалар, менә шул дуганы кылып чыгалар иде һәм аларга күргәнебезчә, аларның эшләре, аларның сүзләре, аларның гамәлләре бәрәкәтле иде. Шулай ук зур сәбәпләрдән булып тора ул туганнар белән аралашу. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, әгәр дә берәр кеше гомеренең озын булуы, яки икенче риваятта гомеренең әҗәленең кичектерүен тели икән, һәм малының күп булуын тели, ул туганнар белән аралашсын диде. Ягъни әгәр дә син ризыгыңның киң булуын һәм гомереңнең озын булуын телисең икән, туганнар белән аралаш диде. Туган җипләрен ныгыт диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Бухари һәм Муслим җыентыгында. Һәм киресенчә, әгәр дә туганнар белән ара өзелсә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу бәрәкәтнең китүенең бер сәбәбе, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенең һәм бәрәкәт китүенең бер сәбәбе булып тора. Шулай ук соңгы сәбәп ул гаделлек,
ягъни берәр нәрсә әйтсәң, берәр нәрсә эшләсәң, һәрбер эшеңдә, һәрбер мөгамәләңдә, һәрбер хәрәкәтеңдә гаделлек булырга тиеш. Әгәр дә гаделлек булса, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирәчәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ике гынаһ бар. Ике гынаһ бар. Әгәр дә кеше ул гынаһларны эшләсә диде, аңа газап кичектермичә тиздән киләчәк диде. Бүтән гынаһларга караганда тизрәк киләчәк диде. Һәм ул диде золымлык кылу, ягъни гаделсез булу, рәнҗетү һәм туганнар белән араны изү диде. Менә шул гамәлләрне кылсаң, гаделсез булсаң һәм туганнар белән араны изсәң, ягъни тиздән Аллаһ Тәгаләнең газабы килүен көт, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Һәм киресенчә, кеше гаделле булса, аңа бәрәкәт киләчәк. Сахабалар әйтәләр иде, әгәр дә идара итүче, мудир, раис, берәр нинди җитәкче, әмир, падишах, әгәр дә эшләрендә гаделлекне таләп итсә, гаделлеккә омтылса, аңа бәрәкәт бирелер диде. Ул мусульман булмаса да. Әгәр дә ул гаделсезлеккә омтылса диде, аннан бәрәкәт алыныр, ул мусульман булса да, дип әйтәләр иде сахабалар, табигиннар һәм аннан соң килгән галимнәр. Менә шул хадисләргә, аятләргә нигезләнеп. Һәм беләбез, ахыр заманда Гыйса иңәчәк, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итте, аның вакытында гаделлек таралачак, һәм шул гаделлек сәбәпле Аллаһ Тәгалә җирләргә бәрәкәтләр бирәчәк. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набиина Мухаммад. Шуңар безгә, безнең өстебездә булып тора ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтен өйрәнү һәм Куръанга әһәмият бирү, Куръанны өйрәнүгә әһәмият бирү. Куръанда һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтендә бик күп бәрәкәт сәбәпләре бар. Бу бүгенге вагызда 10 сәбәпне генә үттек, ләкин аннан да күбрәк бар сәбәпләр. Әгәр дә сез үзегезнең гамәлләрегезне, сүзләрегезне, эшләрегезне, тәрбия балаларыгызны бәрәкәтле итәргә телисез икән, һәм шуларның файдаларын күрергә телисез икән, менә шул сәбәпләрне өйрәнергә, шул сәбәпләрне кылырга кирәк, һәм шул вакытта без файданы бу дөньяда һәм файданы ахирәттә күрәчәкбез. Инналлаһа ва малаикатуху юсаллуна алан наби يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها فزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. Намазларыгызны тыргызыгыз.